Сәнмісіз турыдан туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдретдинова бүгін программада. Табиғат моңсу, табиғат йылы. Құяш бик кирәк. Май құяшын қайшан көтәргә? Фәрүзә Мәҗидова белеште. Шыршыдан алып имәнгә кадәр. Исемтене тыгабыз. Ашай кысабыз, штаб һава калмады. Казанда 5 май көнне 15 мең агач утыртылачак, алар кайсы урында урын алачак? Айзат Шаймардан. Futbol boyunca dünya çempionatına yollar hazır bulurma. Yol üstüne alışına, trotuarlarda, kaminlarda. Transport Ministerliğinden tekşirige çıktılar. Reydda Güzel Əlimova qatnaşdı. Татарстанда иртеге плюс 26, Мәскәүдә инде бүген үк 28 әйтерсең салкыннан туйган табигать үзе үк чара күрә башлады. Майны башладык, тик май кояшы гына күренергә ашыкмады. Кыр эшләре басуларга кирип булмаганлыктан тоткарлана. Бакчачылар участокларында кыяр помидорны җиргә утыртуны кичектерә. Иртеге көтелгән җылы безгә озаккамы синоптиклардан майга фаразларына Фәрүзә Мәҗидова белеште. Они перерастают уже, но погода не позволяет на открытый грунт сажать. Алина Хасанова помидор бурычларын һаман тәрәзә төбендә үстерергә мәҗбүр. Утыртырга көне юк, туфрак салкын. Кырларга техника чыга алмый. Шәшү эшләре ким дигәндә 10 көнгә соңара икән. Төньяк районнарда тагын да күбрәккә. Пассив ясар алдыннан әзрәк поспевание почвы көтәргә кирәк. Туфрак өлгерсен. Бик дымлы, ябыша. Шәһәр бакчаларында ләйлә чәчәге дә аткан. Сарымсаклары да ямь-яшел. Әлеге ишек алдын кояш аерым яктыртамы әллә? Сире башка да булып чыкты. Вот тут проходит теплотрасса. Менә моннан җылылык трассасы уза, шуңа бездә җылы. Әнә күрәсезме карлыганнар ничек яфрак ярган. Җылылык трассасыннан читтә ишек алларындагы балалар да киенеп уйный. Өлкәннәр дә җылы киемне салырга ашыкмый. Май битендә балаларны җиңелрәк кидертергә кирәк. Хочется уж. Вот. Кояшта. Кояш та чыксын иде, җылырак булсын иде. Құяш бик кирәк. Моторлата, кеше құяштан бик күп витамин ала. Хотелось бы, чтобы май был посолнечнее, получше, потому что как-то даже непривычная погода. Иртәгә үк бу җылы курткаларны, муендагы яулыкларны салып атырга мөмкин булачак. Чөнки синоптиклар 26 градус җылы вәгъдә итә. Шулай ук үзең белән зонтик алырга киңәш итәләр. Чөнки урны белән һава торышының бозылуы көтелә. Җил, яңгыр, яшен булачак янәсе. Ә берсе көнгә инде зонтик кирәк булмаячак, һава температурасы түбәнәя, ләкин коры булачак диләр. Яңгырларны антициклон алыштыра. Атна ахырына 17 градус тирәсе җылы булачак. Плюс 21-26 градус. Һава температурасы 21-дән 26 градуска кадәр югары булыр дип көтелә. Төнлә яңгыр явачак, уртача температура 11-дән 16 градуска кадәр. Май башы гадәттә шундый була. Бу нормадан әз генә түбән. Тик җылы озак тормаячак. Фаразларга караганда якшәмбедән болытлар кабат куера. Фәрүзә Мәҗидова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көннәр җылынуын табигатьне яшелләндерүчеләр дә көтә. Чыршыдан алып имәнгә кадәр. Казан шәһәре һәм аның тирәсендә быел 15 мең агач утыртырга җыйналар. 5 май Татарстанда агач утырту көне буларак билгеләп үтелә. Нинди агачлар кайда урын алачак? Айзат Шаймарданов. Вырастить красивый большой лес. Менә бу 3 еллык утыртылган чыршыларны мәктәп укучылары тамырлары белән казып ала. 10-15 сантиметрлы үсентеләр Матюшина урман хуҗалыгының питомнигында үстерелгән. Бүгенге секендә 15 меңнән артык материал безнең анда була. Чыршы, нарат, юкә, каен һәм башка төрдәге материаллар. Шулай ук безнең Саба лесничествосыннан да ябык тамырлы утырту материаллары алып киләчәк без һәм күп мәйданнарда утыртылачак. Бүген берничә чыршы үсентесен урманга да утыртып карадылар. Башта трактор җирне әзерли, аннан кул белән һәр үсентене утыртып чыгалар. Мич колесе белән нашай казыйбыз. Аннары үсентене тыгабыз. Ашай кысабыз, штаб һава калмады. И әз генә өскә күтәреп куябыз. 5 май Татарстанда агач утырту көнәлеге акциядә бөтен республика катнаша. Матюшин урманында да 9 меңнән артык чыршы, нарат утыртылачак. Шулай ук Зәңгәр күл янында да 4 меңнән артык ылыслы агачка урын әзерләнгән. Ә менә шәһәр өчен үсентеләр түгел, зур агачлар белән яшелләндерергә җыйналар. Иң катлаулысы менә шушында 9 ел дәвамында питомникта үстерелгән чыршыны башка урынга күчереп утырту. Моның өчен аны дөрес итеп тамырына зыян китермичә казырга кирәк. Аннан инде менә шушылай көрәк белән яхшы итеп алып, аны тиз шири торган капчыкка урнаштырасың. Инде бәйләп куелганнан соң бу 5 май көнне Казанның Ишкәкле спорт сарае янында урын алачак. Шушындай 1 метрга якынлы 40 чыршы.
Чыршыдан тыш нарат, имән, ирбет, балан, карагач, тал агачлары утыртылачак. 5 май көне узачак чаралар хакында Урман хуҗалыгы министрлыгы сайтында танышырга мөмкин. Лайш районыннан Айзат Шаймарданов, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Казаннан Барнаулга 3 сагать ярым эчендә барып җитәргә мөмкин 2 айлык Татарстан белән Алтай крае арасында туры авиарейс ачылган иде. Беренче айда ук әлеге маршрут пассажирларны кызыксындырган, очкычның яртысы диярлек даими тула. Туристлар сезоны ачылгач, кунаклар тагын да күбәер дип фаразлыйлар. Ә бу көннәрдә бирегә халык Россиянең төрле шәһәрләреннән агыла. Һәммәсе җирле сакурының куе кызыл моральникның чәчәк атуын көтә. Берюзовый катында берсеннән-берсе дәртле җырлар яңгырый, биючеләр ут чыгара. Шул рәвешле меңләгән кеше тау итәгенең шәмәхәт төсләргә күмелүен көтә. Моральник дигән куа гадәттә май ayында чәчәк ата, туристлар аны экзотик дип саный. Алтай крае горурлана. Бу зур бәйрәм, зур шатлык. Шул ук вакытта саф һава сулыйсың, сәламәтлекне яхшыртасың. Рождение моральника. Моральник чәчәк ата икән, димәк бездә җәй башлана. Апага гына чәчәк атмый, ә моральник чәчәген күрергә бөтен Россиядән киләләр. Шушы вакытта Алтай краенда туристлар өчен яңа сезон ачыла. Объявляется открытым! Быел да бәйрәмгә 30 меңнән артык кунак килделәр. Томск, Санкт-Петербург, Новосибирск, Казан, Краснодардан ук. Это действительно... Бу чыннан да төбе гора чорага әйләнеп бара. В настоящее время он уже превратился. Хәзерге вакытта бу бәйрәм Алтайның бер билгесе, язык кошына әйләнде. Аны мораль чәчәк, Алтай сакурсы дип тә йөртәләр. Природа Алтая. Алтай краеның табигаты бик бай, аеруча тау итәгендә беренчедән биредә су искиткеч үсемлекләр өчен климат та уңай. Алтай краенда үсүче әлеге үсемлекләрнең күпчелегеннән дару ясыйлар, шифасы күп дип белгечләр. Бирегә медицина туризмы программасы буенча да еш киләләр. Елна Алтайда 2 миллионнан артык турист булып китә. Руслан Сыдинов, Рамиль Шайдуллин, Андрей Синтальцев, Яңа Гасыр каналы. Без чит илдә дин галимнәре күп дибез. Үзебезнең Шиһабетдин Мәрҗани халыкара дәрәҗәдәге белгеч иде. Шундый сүзләр белән бүген татарның бөек мәгърифәтчеләрен, дин галимнәрен Казанның Яңа Татар бистәсе зиратында искә алдылар. Ел сайын 2 майда мөфти, дин әһелләре, татар зыялылары бергә очрашып, остазлары рухына дуга кыла. Шулпан Касимова репортажында. И Ходаем исән чакта җирдә изгелек кылырга мөмкинлек бит. Изгелек кылырга дин әһелләре, әдипләр, шагыйрьләр җыелды. Тахир хәзрәт Саматов Ханты-Манси автономияле округы мөфтие. Бу ялларда Казанда була, монда әтиянисе җирләнгән, аларны һәм остазларны искә алырга дип зиратка килгән. Монда чаралар керү бу әҗер саваплы һәм иншалла хәер дуа белән үзебезгә дә барачак, аларга да. Шиһабетдин Мәрҗани үзе үк каберне онытмаска кирәк дигән, шуңа күрә ел сайын монда киләбез ди мөфти Камил хәзрәт Самигуллин. Берничә көнлек каберлекләрне тышкы чүптән арындырганнар. Горурланырлык галимнәребез бик күп. Оларның китаплары чит илдә дә укытыла. Мәсәлән, Мәрҗани хәзрәтебезнең китабы Әл-Асхарда да бастырыла һәм укытыла. Хәтта Южный Африкада да Мәрҗани хәзрәтебезнең китаплары укытыла. Яңа Татар бистәсе зиратында татарның 50дән артык дин әһеле, шагыйрь, язучылары, артистлары җирләнгән. Шиһабетдин Мәрҗани, Габдулла Тукай, Кайым Насыри, Галимҗан Баруди, Салих Сәйдәшев, Әхмәт Зәки Максуди, Туфан Миңнуллин һәм башкалар. Җырлый үләрмен мин үлгәндә дә, дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәбез, сез каласыз дип җырлармын. Җәсәдемне туфрак белән күмгәндә дә. Шәннәдә алар киткән, әмма ләкин бүген без аларны искә алабыз. Аларның рухлары шаттыр бүген, әмма ләкин менә сез каласыз дип бит ул. Димәк безгә васият әйтеп калдырган. Моннан дин әһелләре ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсәгә Коръән ашына китте. Мондый күркәм чара һәр төбәктә узарга тиешле оештыручылар. Шулпан Касимова, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстан президентының элеккеге киңәшчесе, халыкара мәсьәләләр буенча белгеч Тимур Акулов якты дөньядан китте. Аңа 65 яшь иде. Тимур Акуловны республиканың тышкы эшләр министры дип атап йөрттеләр. Ул 1995 елдан Минтимер Шәймиев командасында президентның тышкы элемтәләр департаментын җитәкли. Рус, татар, инглиз, гарәп, үзбәк телләрен белә иде. Безнең очучылар Кандагарда тоткынга эләккәч, ул аларны азат итү буенча сөйләшүләрдә катнаша. Әфганстанга 28 тапкыр оча. Тимур Акулов белән 3 майда иртәнге сәгать 10-да Габдулла Кариев исемендәге театрда хушлашачаклар. Бүген Рөстәм Миңнеханов Тимур Акулов туганнары һәм якыннарының тирән кайгысын уртаклашып телеграмма юллады. Анда Тимур Юрьевич республикада халыкара өлкәдә чын профессионал, белемле, оста җитәкче абруен яулады. Ул катлаулы 90нчы елларда Татарстанның тышкы икътисади эшчәнлеген тәэмин итү системасын формалаштыруны башлап йөрүче булды. Аның безнең арабыздан китүе республика өчен зур югалту диелә телеграммада.
Сіз Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз алдағы минутларда. Май бәйрәмнәрен Казанда уздыралар. Tatar architecture, and I didn't know anything about Tatar civilization before coming here. Башкалага килгән туристлар кайларда була һәм аларда нинди тәэсирләр кала? Гөлназ Сайфетдинова белеште. Паркларда яз. Булган җиһазларны төзекләндерү эшләре алып барыла. Кайбер паркларыбызда чәчәкләр утыртабыз. Казанда парклар җәйге сезонга ни кадәр әзер? Ойза Шаймарда. Футбол буенча дөнья чемпионатына нибары 43 көн вакыт калып бара. Казан барлык көчен туплап зур ярышларны кабул итәргә әзерләнә. Юллар төзекләндерелә, ЗАГС янында моңарчы күрелмәгән җанатарлар мәйданы барлыкка киләчәк. Казан арена янәшәсендә яшәүчеләр иләренә махсус рөхсәт кәгазе буенча гына керә алачак. 7 май көнне Казан аренада Рубин Уфа белән уен арасында тест уен үткәреләчәк. Казан бу сынауларга әзерме? Әлеге сорауларга җавапны бүген безнең тапшыруга Казан шәһәр башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Дамир Фаттахов бирде. Хәерле көн, исәнмесез, Дамир Илдусович? Хәерле көн сезгә дә. Инде футбол буенча дөнья чемпионаты башланырга без беләбез, нибары менә 43 көн калып бара. Шул айдан беренче тест уены безнең узачак 7 май көнне Казан аренада һәм гомумән әлеге уенда нинди органнарны һәм нинди хезмәтләрне сынаячаксыз? 7 май Казан аренада Рубин Уфа уены узачак. Әлеге уенда без чемпионат матчларындагы төп сервисларны ничек эшләвен тикшерәчәкбез. Уеннан соң без оргкомитет белән әлеге нәтиҗәләрне күздә тотып, теге яисә бу сервиска өстәмә үзгәрешләр кертеләчәк. Стадион янында яшәүчеләр инде махсус рөхсәт кәгазенә дә ия булачак. Гомумән инде аны каян алырга һәм кемнәр әлеге рөхсәт кәгазен тапшыра, шуның турында әйтеп китсәгез иде. 69-нчы кварталда яшәгән безнең кешеләргә пропусклар бирелә. Бу яңалыклар белән безнең кешеләр үзенең фатирларга, үзенең биналарга җиңелрәк үтәчәк. Пропусклар турында администрация районында һәм управляющий компанияда мәгълүмат итәргә мөмкин. Әлбәттә, инде чемпионат алдыннан башкалабыз көннән көн матурланып, көннән көн үзгәрә һәм хәзерге вакытта менә безнең янәшәдә булган уң кул яктагы ЗАГС майданчыгында да төзекләндерү эшләре алып барыла. Гомумән анда нәрсәләр булачак һәм без шәһәр кунакларын, туристларын нәрсә белән шаккатырачакбыз? Казан гаилә үзәге янында скверда зур мәдәни чара, безнең болельщиклар фестивале узачак. Биредә бер юлы 25 мең кеше зур экранда чемпионатның барлык 64 матчны да карый алачак. Безнең өчен ул бик җаваплы чара. 10 майга кадәр без аны бөтенсен ремонтларны бетерәбез. Кунакларны инде без киләсе атна башында көтәбез. Шулай да төп туристлар әлбәттә чемпионат алдыннан киләчәк. Гомумән безнең башкаладагы кунакханәләр бүген әзерме һәм инде анда нинди үзгәрешләр каралган? Безнең Казанда 200-гә якын гостиницалар бар. Аллага шөкер, алар дөнья чемпионатына барсы да әзер. Без рәхәтләнеп кунакларны Казанда көтәбез. Безне ишекләр ачык. Бик зур рәхмәт, Дамир Илдусович, әлеге әңгәмә өчен. Инде без Казанда әзер булыр дип һәм инде һич шиксез туристларын да көтеп калабыз башкаларга. Зур рәхмәт. Амин, шулай булсын. Чемпионатка кадәр ничектә булса өлгерергә кирәк. Башкаладагы Павлюхин, Оренбург тракты, Ленин дамбасы 1000 еллык мәйдандагы юлларны 1 июньгә төзекләндереп бетерү бурычын куялар. Тагын берничә урамга тротуар салыначак. Бүген эш барышын республиканың транспорт министры карады. Чемпионат кунаклары яңа юллардан җилдерә алырмы? Машина хуҗаларына нәрсә көтәсе? Рейдта хәбәрчебез Гүзәл Әлимова катнашты. Башкаланың Оренбург тракты, монда хәзер юлның иске өслеген алалар. Чемпионат кунаклары аэропорттан шушы урам буйлап узачак. Бит кызармаслык итеп тырышалар. Поднимаем на нужную нормативную высоту борткамень. Бордюр ташларын күтәрәләр, юлга яңа төр асфальт җәелә. Монда яңа экспериментальный битум белән эшләп, полимерный битумны вяжущий дигән. Монда битумда бит ул нефть кына, а монда уже полимер кушыла. 4 ел гарантия бирәбез, без үзебез эшләбез. Шул гарантияны срокына түзә торган вариант битум. Оренбург тракты урамындагы юлны танкодром бөҗрасына кадәр яңартачаклар. Эшне 25 майга кадәр тәмамларга кирәк. Мы движение не останавливаем. Без юлларны япмадык, полосалап эшлибез. Юл билгеләре куелган, әлегә бөкләр юк. Грунтовку поливаем для укладки
асфальт. Әмінсі енді 1000 yıllık meydana asfalt яқшырақ ябышсан үшін қойнар грунт жүйелер температурасы 70 градусқа жете. Yollar qazılған бүтін жерде техника. 1000 yıllık meydanda bir neçe brigada tevlük devamında işli. Yana asfalt jüyeler mermerden işlenen bordürler urnaştırıla. İşte 7. mayga tamamlarga tiyişler. Çünkü 9. mayda jingö gününde bir de beyram şoralar uzayacak. Bu yıl Qozanda yollarını hem işğallarını teziklendiriu için 5,3 milyard сом акча бөлеп берилген. Первоочередная сегодня задача стоит это. Хәзер безнең өчен беренчел бурыч ул чемпионат кунаклары узасы маршрутларын ясап бетерү, транспорт бөкеләре булдырмас өчен 1 июньгә кадәр җитешергә кирәк, һава торышы гына яхшы булсын. Павлюхин, Оренбург тракты, Ленин дамбасы 1000 yıllık мейдан бу чемпионатка әзер булырга тиешле төп урамнар. Моннан тыш декабристлар, Ибраһимов, Север тракты, Подлужныйда тротуарлар яңартылачак. Яңа юллар да барлыкка килә. Кусок улицы Бондаренко, Чистопольска до Сибгат-Хакима. Бондаренкодан Чистай, Сибгат-Хаким урамнарына кадәр участок эшләнә. Хәзер шушы тирәдәге шәхси сектордагы 7 йортны сүттек. Анда яшәүчеләр башка урынга күченде. Инженер шелтәрләрен чыгарып, юл өслеген әзерләргә керешәчәкбез. Юллар гына түгел, урамнар да моторланачак. Бик күп чәчәкләр утыртырга планлаштыралар. Алар 23 000 квадрат метр мәйданны били. Әмма Кремль урамындагы төрле зурлыктагы агачларны тулысынча юкәләргә алмаштырачаклар. Гүзәл Әлимова, Марат Сәйдгараев, Яңа Гасыр каналы. Qozan futbol bilen yaşı tizden Qozanda Rubin bilen Ufa komandalar күч сынашачак матч тест режимында башкаланың дөнья чемпионатын кабул итү әзерлеген тикшерү максатыннан үткәрелә. Аңа ничек эләгергә, билетларны кайдан алырга, бу сорауларга җавапны безнең хәбәрчеләр Рубин исемле егет белән бергә эзләде. Әйе, Qozanda шундый кеше дә яши. Толырак алдагы репортажда. Есть открыт Рубин. Менә инде 14 ел дуслары һәм якыннары аңа Рубин дип эндәшә. Һәм бу кушамат түгел, чын исеме Казан футбол клубының Россия чемпионатындагы беренче медале хөрмәтенә шулай кушканнар. Друзья уже привыкли, то есть первое время, когда знакомишься с людьми, это, конечно, их удивляет немного, но, в принципе, со временем привыкают. Рубин, Рубин, Рубин. Малайлар футбол уйнаганда кызлар җаната. Гаилә башлыгы Вячеслав Козлов футбол белән 90-нчы еллар башында ук җинләнгән. Рубин командасының бер матчында калдырмый, Европадагы уйнарга да чыга. Барселонаның Камп Ноу стадионындагы могҗизалы җиңүне күргән кеше ул. Шуңа улына Рубин дип исем биргәндә, гаиләдә берәү дә каршы килми. Конечно, любовь к клубу и любовь к Казани, и любовь к семье своей. Анарга как-то больше внимания булды. Бу исем булгач. Ну, мәктәптә инде. Әйе. Казандагы футбол кырлары бер дә буш тормый хәзер. Сначала молодежь играет. Башта яшьләр уйный, аннары олылар килә. Безнең мәктәп янындагы футбол кырында халык эзелмәй. Бу спорт мәйданын төзегәч тәртипсезлек булыр дип уйлаган идем. Юк, чиратлашып төнгә 3-кә кадәр футбол уйныйлар. На этой территории, в 38-й школе, да, там тоже играют ребятки. Ну, конечно, хорошо. Нет, не отнимешь, у меня внук есть. Тоже этим делом занимается. Уйнарга гына түгел, тиздән җан атырга да мөмкинлек булачак. 7 май көне кичке сагат 7-дә Казан Арена стадионында Рубин һәм Уфа командалары көч сынашачак. Әлеге матч тест режимында үткәрелә. Аның төп максаты шәһәр инфраструктурасының әзерлеген тикшерү. Юллар ябыла, куркынычсызлык чаралары күрелә, стадион территориясендәге объектларның эшчәнлеге тикшерелә. Чемпионат алдыннан бу матч көчләрне сынап карау булачак. Иң мөһиме матчка керү түләүсез. Билетларны Казан Арена стадионы янындагы менә шушы кассалардан шул ук 7 май көне иртәнге сагат 10-нан алып булачак. Әлеге матч өчен җанатар паспортын алу кирәкми. Казловлар гаиләсе дә читтә калмый әлбәттә. Рубин белән Уфа уенына гына түгел, дөнья чемпионатының Казанда үтәчәк барлык матчларына да билетлар алганнар. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Ширек күлдә җәяүлеләр юлын кабат ясаячаклар. Әүрицкий паркы спорт мәйданчыгы көтә. Әбиләр шәһәр халкын кыяртызларга өйрәтәчәк. Казандагы паркларда җәйге сезонга әзерләнәләр. Атна загында аларда өмә узачак. Хәзер мәдәни чаралар планы әзерләнә. Казан парклары җәйгә ничек үзгәрәчәк һәм шәһәр халкы нинди өметләр баглый? Айзат Шаймарданов. Парклар тулы халык булса да, ял итү зоналары әле тәртипкә китерелмәгән. Күлдә җыелып торган чүпләр, җирдә көздән калган яфраклар күзгә ташлана. Казанның Урицкий паркы өмә көтә. Әзрәк чистартсалар ярый инде, конечно. Чүпләр бар инде. Чистартырга кирәк обязательно. Места водоема, где очень грязные и неудобные. Сулыкларда бик пычрак, аны чистартмыйлар, ана теге күпер янында бөтенләй шок катырлык.
Бу Ширек күл монда да узын кыштан соң тәртипкә китерәсе урыннар шактый. Менә бу Ширек күлдәге карарыганнан соң бузылган җәяүлеләр юлын инде май азагына кадәр яңадан гранит ташлары белән ясаячаклар. Менә бу каршыдагы киртәләр исә җәй ахырына кадәр торыр дип көтелә. Аннан бире дә ресторан һәм прокат урыны булачак. Казан паркларында апрель азагында өмә үткәрелгән иде инде. Бу атнаның шимбәсендә 7 паркта зур өмә сәгать 10-да башланачак. Горький паркын җыештырырга көн уртасында чыгачаклар. Субботниклар кысаларында беренче чиратта әлбәттә чүп җыю, икенче чиратта булган җиһазларны төзекләндерү эшләре алып барыла. Кайбер паркларыбызда чәчәкләр утыртабыз, 1 еллык, күп еллык үсентеләр утыртабыз. Алар инде җәйне матурлап каршыларлык булсын өчен. Җыештыру һәм төзекләндерү генә җитми ди, паркка чыгучылар монда тормыш кайнап торырга тиеш, халык мәдәни чаралар көтә. Ярмарка һәм культурно-танцевательные мероприятия җитми. Может, какие-нибудь площадки для животных? Бәлкем хайваннарга аерым мәйданчык булдырырга кирәктер. Ә монда этләр белән йөрүчеләр бик күп. Навскидку, в принципе, развлечений и так в жизни хватает. Бездә күңел ачулар булай да җитә, иң мөһиме паркларда ял итәргә, утырырга, балалар белән уйнап шәйләргә мөмкинлек булсын иде. Бөтен сышы балаларга бик яхшы уйнарга. Детский площадкасы да матур әйбәт. Бүгенге көндә без паркларда уздырылачак чаралар программасын туплыйбыз. Паркларда төрле мәдәни, спорт чаралары уздырылачак, һәм шулай ук ачык һавада уздырылачак лекциялар, мастер-класслар программасы да булачак. Әбиләрне дә паркка җәлеп итмәкчеләр, алар ял итеп йөрүчеләрне кыяр тузларга өйрәтәчәк. Балалар өчен Горький Әмәт паркында зур тау ясалачак, анда елның һәр фасылында шуы була. Урицкий паркында исә спорт мәйданы барлыкка килергә тиеш. Тагын бер мәсьәлә, паркларда күпчелек язулар рус телендә. Дирекция хәзер аларны татар телендә дә язырга уйлый. 21 майда бар да тәртиптә булачак. Шул вакытта паркларда җәйге сезон ачылырга тиеш. Айза Шаймарданов, Амир Залюшев, Яңа гасыр каналы. Май бәйрәмнәренә Казанга республика башкаласы кабат балалар белән ял итү өчен сайланган Россия шәһәрләре арасында беренче бишлектә. Кайсы шәһәрләрдән киләләр һәм кайларда булалар, туристларның тәэсирләрен Гөлназ Сайфетдинова белеште. Вот эту мечеть посмотрим, следующую мечеть, потом развернемся и посмотрим все достопримечательности. Карты кулда адаша калсалар сорыйлар, гидлар белән дә үзләренә сәяхәт итүчеләр дә күп очрый Казан урамнарында. Көн нинди булуга карамастан туристлар кунакханәдә ятмый, татар халык ашлары белән сыйланабыз да юлга кузгалабыз диләр. Мы предпочитаем здесь татарскую кухню. Татар ашларына өстенлек бирәбез бу көннәрдә. Табадан пешкән ризыклар тәмле, Болгарда, Свияжскида булдык. Төрле дин әһелләре гыйбадәтханәләрен күрдек. Барысы да бер тигез дәрәҗәдә төзек, яңартылган. Шул күзгә ташланды. Үзәк урамнар, Кремль, Иске Татар бистәсе Казанда иң популяр маршрутлар. Путешествуем, посмотрим. Россия буйлап сәяхәт итәбез. Ошый Казанга инде 3нче килүем. Һәр килүемдә яңа урыннарда булырга тырышам. Очень нравится. Купили казанского котика, еще множество магнитиков. Сувенирлар җыялар, фотога төшәләр, халыкка игътибар итәләр. I arrived yesterday in Kazan. Шәһәр матур, архитектурасы шады, халык кунакчыл, барысы да елмаеп җавап бирә. Килдек без Ульяннан, һәр җирне шулай җыелышып, килергә җаратабыз Казанга, эшләр башланганча, бакча эшләре башланганча, шулай вакыт таптык та килдек Казанны күрергә. Килгән сайын керер урында, горурлану җирләре дә бик күп. Елдан-ел чистара, гүзәлләнә. Менә Казан ул читтә торган татарлар өчен үзенә бер төрле мәркәзгә түгел, туристик бер объект. Май бәйрәмнәрендә балалар белән ял итү өчен сайланган Россия шәһәрләре арасында Казан беренче бишлеккә керә. Сочи, Ялта, Санкт-Петербургтан гына калыша. Рейтинг кунакханәләрдә урыннарның һалынуына карап билгеләнгән. 29 апрельдән 10 майга кадәр вакыт аралыгы тикшерелә. Туристлар Казанда гадәттә 4 көн була тору өчен тәүлегенә уртача 3000 сум акча туздыра. Әлегә бу ялларда башкалада күпме турист булганын әйтеп булмый, күбесе Россия төбәкләреннән, чит илдән килүчеләр җәйгә активлаша. 20 ел экскурсовод булып эшләүче Наталья Анюхина туристлар яшәруен ассызыклый. Едут отовсюду буквально. Төрле җирләрдән киләләр. Туристлар бик күп, бигрәк тә яшьләр, эшсез торган юк. Казан өчен бу гадәти күренешкә әйләнде инде. Башкаладан дистәләгән автобус Болгар һәм Свияжскига йөри янында да җәйге сезон ачылды. Гөлназ Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. 1 май яз һәм хезмәт бәйрәме дә артта калып бара. Иртәгә республика халкы 4 көн ял иткәннән соң җиң сызганып эшкә чыга. Бәйрәм көннәре вакыйгаларга бай булды. Демонстрация, фестивальләр, җиңүләр, бакчадагы эшләр барысы да бар. Алдагы видео язма белән без аларны тагын бер кат хәтер аша уздырыйк. Зәккә биби, зәккә фиррани, ягел сине. Зәккә биби, зәккә фиррани.
Сен бизәүр гамбәрчик, уйында уймак табада кыймак, миштә бәлеш алдашык. Дәүләт бабай ашлык шәшәгә талатырлашык. Әлегә шундый яңалыклар иде, кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән-имин яшәгез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Данил Майстер моны чынга ашырыр. Май айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 267-166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта бөгелмә баулы азнакайда яңгыр булу ихтимал. Температура 22 градус җыла. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабугада яңгыр көтелә, 21 градус. Төньякта Минзәлә, Керчи-Мензелевскида яңгыр явып көтәчәк, температура 21 градус җыла. Төньяк-көнбатышта Орча, Кукмара, Балтачта яңгырлы, 21 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар, Бош, Прәлидә шулай ук яңгыр булу ихтимал. Температура 24 градус җыла. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда синоптиклар яңгыр вәгъдә итә. 22 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә һава торышына нык үзгәрешләр көтелми. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшырма иганәчесе Челны Кировец җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Кировец тракторларын капиталь төзекләндерү хезмәте күрсәтә. К700, К701 тракторлары һәм аларга запас частьләр җитештереп сата. На предприятии Челны Кировец полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие Челны Кировец. Легендарному трактору вторую жизнь. Катаракта? Пора забыть о ней навсегда. Только сейчас. Лечение катаракты за 37 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз». 273 17 17. Һава торышына иганәчесе «Третий глаз» шәхси офтальмология клиникасы. Теләгән һәркемне тулы диагностика үтәргә һәм яңа офтальмологик җиһазлар ярдәмендә дәвалану үтәргә чакыра. Казан шәһәре спортивны 3 адресы буенча рәхим итегез. Башкалабыз Казанда шулай ук яңгырлы. Температура 20 градустан 22 градуска кадәр җыла. Көньяк-көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чагымлылыгы 72%. Җирнең магнит тыныч. Әлеге сәгатькә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шихабова таныштырды. Бәйрәм көннәрегез яхшы үтсен. Сау булыгыз.